Эфирден алқылар вақыты студияда Олсын Риева исәмісіз бүгінгі шығарылышының төп темалары. Юллар, тизлік, үзілген ғымырлер. Юл харакеті иминлігін тәмин иту мәселелері бойынша фикір алыштылар. К основным видам дорожно-транспортных происшествий с наибольшим числом пострадавших относятся столкновения 9 ДТП, 2 человека погибло, 9 человек ранено. Рамазан ойы білән илхамланып, әлмәттә балалар арасында ижады бәйге өтті. Мен бірінші тапқырымында қатнаштым, меңа бегі шады, қаша менің исімін әйттілер, мен евадым. Батыр егіт истәлігіне, Ознақайда бокс бойынша муниципаль турнир узды. Егетлерimiz көчле, Аллага шүкір. Бу елгы результатлар безнең һәрбер возрастта бар, беренче, икенче урыннар алдар республиканы ялап чыктылар һәм Поволжьега чыктык. ПФО була инде кыскартып әйткәндә. Юл хәрәкәте иминлеге буенча утырышта агымдагы елның 2 ай йомгаклары буенча Әлмәт районы территориясендә булган юл транспорт хәрәкәтләренә анализ ясалды. Очрашуны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Айдар Каюмов үткәрде. Чара барышында юл хәрәкәтләренең иң еш сәбәбе, тәүлекнең кайсы вакытына аеруча туры килүе һәм аның санын киметү ысуллары турында фикер алыштылар. Әлеге видеода Kia автомобиле йөртүчесе Әлмәт районы Түбән Мактама бистәсенең Некрасов урамы буйлап барганда юл хәрәкәте кагыйдәләрен боза. Җәяүләр һәм башка машина йөртүчеләрнең гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре машина йөртүчене ачыклый, иратка карата 2 административ материал төзелә. Бу видеода Әлмәт урамнарының берсендә Hyundai автомобиле йөртүчесе юл йөрү кагыйдәләрен бозып, каршы як полосага чыга һәм юл чатын светофорның тыюлы сигналына узып китә. Автоинспекторлар бу очракта да хокук бузучыны ачыклый. Бәхеткә, әлеге машина йөртүчеләр аяныч нәтиҗәдән котылып кала. Әмма бу фотолардагы юл транспорт хәрәкәте турында алай дип булмый. 26 февральдә Әлмәт районында 2005 елгы Лада йөртүчесе каршы як полосага чыгып, йөк машинасы белән бәрелешә. Нәтиҗәдә җиңел машина йөртүчесе урында ук вафат була. 2 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәт районында 17 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда юл транспорт хәрәкәтләре һәм һәлак булучылар саны үзгәрмәгән, яраланучылар саны 3 кешегә кимегән. К основным видам дорожно-транспортных происшествий с наибольшим числом пострадавших относятся столкновения 9 ДТП, 2 человека погибло, 9 человек ранено. Әлмәттә иң аварияле көннәр сишәмбе, якшәмбе, чәршәмбе һәм пәнҗешәмбе. Тәүлек вакыты буенча 7-дән 8-гә кадәр 3 юл транспорт хәрәкәте, 11-дән 12-гә кадәр 2, 15-дән 16 сәгатькә кадәр 3 очрак теркәлгән. Юлларда хәрәкәтләрнең килеп чыгуның төп сәбәбе каршы як полосага чыгу. Балалар пассажирлар белән дә вәзгыять катлаулы булып кала. Зур штрафларга һәм максатчан эшкә карамастан, балаларны тотып тору җайланмалардан башка йөртү фактлары даими теркәлә. Более половины происшествий произошло по вине водителей. Хәрәкәтләрнең яртысыннан артыгы юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозып йөрүчеләр гаебе белән килеп чыккан. Иң популяр бозулар каршы як полосага чыгу, светофорның тыюлы сигналына узу, тизлекне арттыру. Яктылыкны кире кайтара торган җайланмаларның киң таралуына карамастан, олылар һәм балалар аларны кулланмыйлар. По-прежнему, несмотря на повсеместное распространение световозвращающих приспособлений, имеются факты, когда взрослые и дети их не используют. Ринат Шәрәфетдинов мәгариф оешмалары янында шул исәптән яшь инспекторлар отрядын җәлеп итеп уртак профилактик чаралар уздырырга тәкъдим итте. Шулай ук ул билгеләп үткәнчә 2024 елда балаларны юлда куркынычсызлык кагыйдәләренә һәм беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтү өчен шәһәрнең 7 балалар бакчасына 1,75 миллион сумлык җиһазлар алынган. Киңәшмә азагында катнашучылар актуаль проблемалар белән уртаклашты. Мисал өчен Түбән Мактаманың Объездная урамында тизлекне арттыру өчен полоса булдыру. Кәләй станциясенә зур йөк машиналары өчен кирү юлларының берсен ябу. Ямашино-Троицкая киселешендә яктырту урнаштыру. Алар барысы да сорауларны алга таба хәл итү өчен беркетмәгә кертелде.
Шырашу ахырында Айдар Каюмов юл хәрәкәте куркынычсызлыгын арттыру буенча бурычларны билгеләде. Шулай ук хәзер карлар эреп юллар ачылгач, барлык кызыксынучы якларның хезмәттәшлеген арттырырга сорады. Башка темаларга. Әлмәттә балалар бакчаларын һәм мәктәп азык-төлек блокларын капиталь ремонтлауга 100 миллионга якын акча бүлеп бирелгән. Быел республика программасы кысаларында Әлмәт районында 2 балалар бакчасына капиталь ремонт ясалачак. 8 март урамы 34 йорт буенча Лейсән 50 балалар бакчасы һәм Кишүчатта яшьлек урамы 2 йорт буенча Лейсән балалар бакчасы. Ремонт кысаларында монда түбәләрне яңарту, инженерлык шелтәрләрен, кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү, канализация, электрика һәм аз агымлы системалар модернизацияләү, шулай ук ишекләрне һәм идәннәрне алыштыруны да кертеп, комплекслы эшләр башкару планлаштырыла. Моннан тыш стеналарны һәм түшәмнәрне буяу, шулай ук санитария узелларын ремонтлау каралган. Эшләрнең гомуми бәясе 68 миллион сум тәшкил итәчәк. Программа кысаларында шулай ук 2 авыл мәктәбендә, Миңлебай һәм Ямаш мәктәпләрендә 29 миллион сумлык азык-төлек блокларын ремонтлау планлаштырыла. Әле Рамадан айы башланган чук Ансар Хәйрия фонды тарафыннан Рамадан айы белән илһамланып исемле 4 яшьтән алып 16 яшькә кадәр балалар арасында иҗади бәйге оештырылды. Бәйгенең нәтиҗәләре узган елларда креатив процесслар фабрикасында игълан ителде. Чарада безнең хезмәттәшебез Инҗе Хәсәншин да булды. Сүз аңа. Хотелось бы нам начать с такой, наверное, приятной, может быть, и лучшей номинации художественное слово, стихи. Иҗади бәйгедә 100дән артык Әлмәт шәһәре һәм районы балалары катнашты. Алар нәфис сүз, шигырь сөйләү, рәсем һәм кул эшләмәләре номинациясендә ярышты. Һәр катнашучы үз эше яки чыгышы белән ислам диненең һәм изге Рамазан аеның матурлыгын күрсәтергә тиеш иде. И Рамазан, утлар балкый һәр бер йортта. Иң беренче сәхәр пешә бу минутта. Яшь бер ана кыймак салам айлап кына. Уятал балаларын жайлап кыда. Тыргыз, тыр бәбкәләрем, намаз җитә. Өстәлемдә ризыкларым сезне көтә. Рамазанның савапларын бер Аллам. Изге юлда булсын иде барлык балам. Сакла Раббым, юлыктырма яман юллар. Кагылмасын һич аларга яман куллар. Чарада катнашучы балалар һәм әти-әниләр бәйге турында үз фикерләре белән уртаклаштылар. Миңа 10 яшь, мин Тайсуганнан. Мин беренче тапкыр монда катнаштым. Миңа бик ошады. Качан минем исемне әйттеләр, мин еладым. Без үскән вакытта шундый матур бәйгеләр юк иде. Һәм безнең балалар бик бәхетле. Шуңа күрә оештыручыга бик рәхмәтле, олы рәхмәтләр китерәм. Бик матур бәйрәм ясаган өчен. Без Кама Исмәгыйль авылыннан без менә бүгенге бәйгедә беренче мәртәбә катнашабыз бу елы. Без инде бүген подделка номинациясендә иң яхшылардан булып шукландык. Барчагызны да Рамазан айы белән бәйрәм котлыйбыз. Инде шушы Ансар благотворительный фондына, хәйриятенә бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Чара ахырында һәр бала катнашучы дипломы һәм татлы бүләкләр алды. 3 номинациядә 6 призерга махсус бүләкләр тапшырылды. Җиңүчеләр иганәчеләрдән супер призларга лаек булды. Балалар һәм аларның ата-аналары Рамазан айы һәм әлеге иҗади конкурста катнашудан илһамланып, әлеге чараның ел сайын үткәрелә торган традициягә әверелүен һәм катнашучыларны ел дәвамында изге гамәлләр кылырга рухландыруын теләделәр. Инҗи Хәсәншина, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәге сәхнәсендә Татнефть оешмасының профсоюз әгъзалары Сәләтләр фестивале 2025 гала концертында чыгыш ясады. Конкурсантлар белән Ләйсән Галиева аралашты. Ике көн рәттән Әлмәт иҗтимагый үзәгендә 200дән артык иҗади номер тәкъдим ителгәннән соң
әлеге галы концертта ниһаят җиңүчеләрнең исемнәрен игълан итәчәкләр. Финалистлар дулкынланып нәтиҗәләрне көтә. Йөрәкләре нефть сәнәгатенә бирелгән профсоюзлар әгъзалары вокал, хореография, дан минуты һәм визитка презентация номинацияләрендә үз талантларының яңа якларын ачты. Университетта җыелдык, безнең мужской ансамбль дип атала ул. Шунда менә шул җырны әзерләдек инде. Инде сентябрьдән башлагач менә башладык әзерләнә. Фестивальдә Танека җәмгыятенең вәкиле Рөстәм Мөхәммәтҗанов тамашачыларны матур чыгышы белән сөендерде. Рөстәм компанияга 5 ел элек килгән һәм шуннан бирле сәхнәдән аерылмый, хезмәттәшләрен үзенең таланты белән сөендерә. Biz bir ай дәвамында әзерләндек. Ансамбль белән чыгыш ясыйбыз бүген. Шулай ук безнең Танекадан 2 кеше соло сәхнәгә чыгыш ясаячак. Һәм шулай ук безнең хореография да бар. Шулай итеп команда белән килеп җиттек, Аллага шөкер. Бәйгенең иң дәрәҗәле бүләген Әлмәт территориаль беренчел профсоюз оешмасы командасы яулады. Фестиваль бу хезмәткәрләрнең иҗади потенциалын ачу һәм корпоратив рухны ныгыту өчен менә дигән мөмкинлек булуын тагын бер кат раслады. Лейсан Галиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. До новых встреч, сау булыгыз. Ознакайның юбилейный спорт мәктәбендә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган батыр егет Руслан Сөләйманов истәлегенә бокс буенча муниципаль турнир узды. Руслан Сөләйманов 1971 елның 15 июнендә туган. Мәктәптә яхшы укып, олимпиадаларда, конкурсларда актив катнашкан. Мәктәпне бик яхшы билгеләренә тәмамлап 1993 елда Руслан Совет армиясе сафларына хезмәткә алына. 1995 елның 1 гыйнварыннан Чечен Республикасында хәрби хәрәкәтләр районына җибәрелә. Ләкин февраль башында ул хәрби бурычын үтәгәндә хәбәрсез югала. Бокс турнирында катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләп, җирлектә спорт үсешенә тукталды. Уенчыларга уңышлар теләде. Желаю вам таких ярких побед, чтобы не было травм, мы говорим, что не было травм, и самое главное, чтобы вы сами получили удовольствие от сегодняшнего спортивного праздника. Ярышларның инициаторы һәм иганәчесе Фәридә Сөләйманова төрле турнирларда җиңү яулаган спортчыларга акчалата бүләкләр өләште. Цели какие-то, то, что поддержать вот этот спорт? Максатыбыз спортта бокс түрен камилләштерү. Безнең шәһәрдә күбрәк игътибар көрәшкә юнәлтелгән. Минем үземнең улым инде 3 ел бокс түгәрәгендә шөгыльләнә. Тренеры Рауль Фирдаусович. Бик хөрмәт итәбез, ул чын тренер. Настоящий тренер. Бүген Азнакайда 150дән артык боксчы, тренерлар Мурат Галиев һәм Рауль Юсупов кул астында шөгыльләнәләр. Араларында республика ярышларында җиңүчеләр дә бар. Кызлар, хатын-кызлар йөри башлады, бокс белән шөгыльләнәләр. Кызлар күп шөгыльләнә, ир-атлар да шулай ук. Егетләребез көчле, Аллага шөкер. Бу елгы результатлар безнең һәрбер возрастта бар, беренче, икенче урыннар алдар республиканы ялап чыктылар һәм Поволжьега чыктык, ПФО була инде кыскартып әйткәндә. Турнир Чечен Республикасындагы хәрби хәрәкәтләр вакытында һәлак булган Руслан Сөләйманов истәлегенә багышлана. Егет үзе дә бокс белән шөгыльләнгән. Ярышларның кызган мәле рингта Азнакайның иң батыр егетләре бокслаша. Бүгенге ярышларда барысы 52 егет һәм кыз көч сынашачак. Бокс батыр, чын ир егетләр спорты. Ул күпме көч, сабырлык, егәрлек таләп итә. Ярышлар бик киеренке барды. Иң кечкенә катнашучыга 6 яшь. Булат Гыймадиев бокс белән инде 6 ел шөгыльләнә. Мин Бугульмада, бокс, Бавылда, Нижнекамскта беренче урын алдым. Мин спортка килдем үзем захотел.
Минем тренер Юсупов Равиль. Абы. Турнирның җиңүчеләре һәм призерлары медальләр һәм грамоталар белән бүләкләнделәр. Шулай ук төрле номинацияләрдә иң яхшы боксчылар ачыкланды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Біз бүйік жеңуге китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 45 елны 26 мартты 1374 сугыш көне. 3-нче Беларусь фронты гаскәрләре Фришгафның ярында Браунсберг шәһәре районында камалышта калган дошман гаскәрләренә һөҗүм итүне төгәллиләр. Бу көнне сугышларда фронт гаскәрләре 21 меңнән артык немец солдатын һәм офицерын әсирлеккә алалар. 2-нче Белоруссия фронты гаскәрләре Данцинг шәһәренә якынлашалар һәм аның читендә сугышлар башлана. 2-нче һәм 3-нче Украина фронтлары гаскәрләре немецларның Көньяк армияләр группасының төп көчләрен юк итеп, Вена юнәлешендә һөҗүм башлыйлар. Шул көнне барлык фронтларда немецларның 179 танкы һәм үз йөрешле орудиясе бәреп төшерелә һәм юк ителә. Һава сугышларында һәм зенит артиллериясе уты белән дошманның 37 самолеты бәреп төшерелде. Җиңүгә 44 көн калып бара. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.